Саулармысыз, хөрмәтләребез? Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз? Төрле төстәге утларның җимелдәп януына сокланып туймаслык. Әйтерсеңле, әкият илендә яшибез. Кеше элек-электән утка табынган, шыра яктысында да кул эшләре белән шөгыльләнгән. Ә хәзерге тормышны ут яктысыннан башка күз алдына да китереп булмый. Әйләнә тирәбез якты утлар белән яктыртылган. Безнең студиябездә бәллүр люстралар ярдәмендә сихри нурларын балкытып сезне сәламләргә дип кабынды. Без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шәмсуарова иҗат төркемебез манзара тапшыруының сишәмбе чыгарылышын башлый. Әбүгалисина спектаклен 400-дән артык тамашачы карады. Чулпан мәдәният үзәгендә эшләүче Апуш балалар театр студиясының бу беренче премьерасы. Бүген халыкара эскимо көне. Аның тарихы белән танышырбыз һәм үзебез туңдырма ясарга өйрәнербез. Тагын бер татлы десерт яшәгән урынга сәяхәт итәрбез. Шәк-шәк йорты белән Зәлия Галиева таныштырыр. Чулпан мәдәният үзәгендә эшли торган Апуш татар балалар театр студиясе беренче мюзикл спектаклен тәкъдим итте. Бөтен гомерен татар халкының рухи үсешенә багышлаган фидакар галим Каюм Насыйри әсәре буенча тәүге тапкыр Әбүгалисина мюзиклы күрсәтелә. Әле бит әсәре генә ни тора Әбүгалисина. Казан мэры теләктәшлеге белән Апуш студиясе Казанның 3 районында Сәйдәш һәм Чулпан мәдәният үзәкләрендә, шулай ук Ленин исемендәге мәдәният йортында эшли. Балалар актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте һәм вокал юнәлешендә дәресләр ала. Эшләрнең нәтиҗәсе спектакльләрдә чыгыла. Казанның 3 районында Апуш балалар театр студиясе эшләп килә. Сәйдәш һәм Чулпан мәдәният үзәкләрендә һәм Ленин исемендәге мәдәният сараенда. 90-га якын укучы актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте һәм вокал буенча белем ала. Бүген Чулпан мәдәният үзәгендә эшләүче студияда беренче премьера. Безне хәзер шул хәләттә һәрберегездә документ булырга тиеш. Сәхнә артында әзерлек бара. Остазлар премьера алдыннан соңгы киңәшләрен бирә, яшь артистлар дулкынлана. Аларның зур сәхнәдә беренче зур сынаулары. 400-дән артык тамашачы алдында премьераларын, Каюм Насыйри әсәре буенча куелган Әбүгалисина мюзиклын тәкъдим итәләр. Музыкаль юнәлеш булгачтын, музыкаль әсәр әзерләргә тырыштык. Һәм гомумән Әбүгалисина ул инде мәктәп программасында булды. Мин үзем шәхсән Әбүгалисинада тәрбияләнеп үстем. Һәм бүгенге заман балалары да Әбүгалисинаның серләрен белергә тиеш дип уйладык. Казан мэры инициативасы белән Апуш театр студиясе Чулпан мәдәният үзәгендә сентябрь аенда ачыла. 4 юнәлештә белем бирелә. Остазлары вокал укытучысы Гөлнара Шәйхетдинова, сәхнә хәрәкәте укытучысы Миләүшә Гыйльметдинова, Камал театры артисты Алмаз Сабирҗанов. Мин хәзер җырлыйм. Ни өчен дигәндә, чөнки менә хәзерге балалар яшен әйтик, монда 9 яшьтән алып 10 яшькә кадәр балалар. 9 яшьтә мин түгәрәк театр түгәрәгә дигән әйбер барлыгын белми дә иде. Мин моны мәктәптә укый башлагач, мәктәпне укып бетергәндә безгә менә мондый, мин моны бәхет дип әйтәм шул мәгънәсендә, чөнки әгәр дә кемдә кем тели икән үзенең киләчәк тормышын театр сәнгате белән бәйләргә, менә бу бик зур гына түгел, монда менә язмыш үзе бүләк иткән, шундый менә сезгә мөмкинчелек, шуны кулланырга кирәк. Biz üskende anda bir yok idi. Şuna göre mene hazır üzübüz yermesek de üzübüz şul tüveretlerini alıp barabız. Студияга 23 бала йөри. Алар барысы да зур кастинг аша уза. Гомумән баласының инде аның ниндер үзенең ниндер бер харизмасы булырга тиешәйме, мөлаемлеге һәм шулай ук менә шушы эшчәнлектә үзенең теләге, нияте зурмы, әллә аны әнисе алып килгәнме, әбисе бабайсы аны юнәлеш биргәнме, үзенең теләге бик зур булырга тиеш, чөнки студияда шөгыльләнү сәгате бик күп. Без 3 сәгать атнасына 3-4 тапкыр очрашабыз. Шуңа күрә инде тырышлык, хезмәт, түземлек. Инде спектакль чыгарганда алар бөтенләй өйгә кайтмыйлар, йокларга гына кайталар. Җырлап, биеп, шигырьләрне сөйләп, Апушка кирдем. Хыялым артист булуым.
Артист булырга хыялланган балаларның үзләре һәм беренче зур рольләре белән дә танышыйк. Мин Кенизек ролем башкарам, менә Матур Гөлшәһрә Туташның хезмәтчесе. Минемчә, Кенизек ул бик кызыклы персонаж дип тоелды миңа. Мин хәтта бу персонажда ничектер үземне таптым. Һәм бу рольне миңа гомумән башкарырга бик әйтик рәхәт, чөнки мин үземне рәхәт тоям сәхнәдә. Гөлшәһрә. Мин Хәлвә Фруш белән булам. Спойлер булды бу, гафу итегез. Субашы, мин Патша бикәгә бик күп русча направление бирдем. Субашы инде ул акыл иясе. Шундый кеше, аны әйтергә кирәк. Махсус Апуш студиясы өчен әлеге спектакльгә музыканы Зөлфәт Вәлиуллин яза. Җырларга шигырьләрне шагыйрә Гөлүсә Батталова иҗат итә. Инсценировка авторы Айгөл Әхмәтгалиева, режиссеры Алия Файзуллина. Мюзиклны 400-дән артык тамашачы карады. Иң көтеп алынган кунаклар әлбәттә балаларның әти-әниләре. Шушы кастингны узып балалар йөри башлагач, без аңладык, монда бу безнең балалар өчен нәкъ кирәк урын булган икән. Алар монда шул хәтлек ачылып киттеләр. Беренче көннән үк уже икенче дәрескә килүләрен көтә башладылар. Бер-берсе белән мөнәсәбәтләре шул хәтлек җылы, бер-берсе өчен нишләргә белмичә торалар. Апуш балалар театрында балалар чын, саф татар телендә сөйләшәләр һәм бик яратып йөриләр. Спектакль яшь артистларның үзләрен дә, тамашачыларны да батыр каһарманнар, мавыктыргыч хәлләр, белем белән тулы серле мәгарәләр иленә алып кереп китте. Театр иленә булган зур сәяхәтләрендә уңышлар телибез. Бит Әбүгалисина менә шу бер кат кагазның да калынлыгын сизә торган булган. Медер астына бер кат кагаз салгач, ул аска өскә карап торып, түшәм төшкәнмисең, идән күтәрелгәнмисең дип әйтә торган булган икән. Без тапшырын дәвам итик. Җирнең нуры кояш, кешенең нуры белем ди халык. Борынгы заманнардан ук кеше аң белемгә омтылган. Чөнки гади генә эш башкару өчен дә кешенең тиешле дәрәҗәдә белемле булуы мөһим. Білімсіз кіші тізуші де, машина ертуші де, улауші да, сатуші да була алмас иде. Бу һөнәрләргә өйрәтүче, заманча тәрбия һәм білім бирүчеләр, мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре. Бүген аларның һөнәри бәйрәмнәре, халыкара мәгариф көне. Ихластан котлыйбыз, тапшыруыбызны дәвам итеп, дөньяда булган яңалыклар белән танышыйк. Белемле булмасаң, алып баручы да булмас иде. Арзамаста яшәүче 12 яшьлек мәктәп укучысы Павел Абрамов йорт хайваннары һәм аларның хуҗаларының портретларын ясый, сатылган картина акчаларын хайваннар приютына күчерә. Санкт-Петербургтагы Бертгольд үзәгендә яшь талантның кешеләрдән яктылык беркелә дип исемләнгән шәхси күргәзмәсе узган. Күргәзмә эшләгән вакытта аукционда оештырылган. Әнисе куяны рәсемен бирегә килүче бер кеше 7000 сумга сатып алган. Әлеге акчаларны Төньяк башкаладагы псиләр йортына тапшырганнар. Хәйрия эше белән Павел үзенең яраткан псие машина астына эләгеп үлгәннән соң шөгыльләнә башлаган. К сожалению, не стало моего кота Барсика. Кызганыч, Барсик кушаматлы псиемне югалттым. Хайваннарга булышырга, Хәйрия эшенә кереп китәргә шушы фаҗига этәргеч бирде. Алар безнең ярдәмгә мохтаҗ, яннарыннан битараф кына үтеп китә алмыйм. Яшь рассамның портфолиосында 700-гә якын эш җыелган, күбесе сатылган. Иҗат әсәрләре 16 илдә үз алучысына тапшырылган. Павел Абрамов халыкара рәссам-анималистлар берлеге әгъзасы һәм Хәйрия өлкәсендә халыкара премияләр, шул исәптән Горячее сердце, Кайнар йөрәк дәүләт бүләге иясе дә. Һиндстанның Кашмир төбәгендә һава температурасы 0-дән түбән төшкән. Шул рәвешле дранг шарлавыгы да каткан һәм ул туристларны җәлеп итеп тора. Биредә кар яуган, кешеләр катып калган пейзажлар фонында фотога төшә. Кашмирны мин дөньядагы иң матур урыннарның берсе дип саныйм. Бирегә һичшиксез әйләнеп кайтачакмын. Мин әле генә каткан шарлавыкта булдым. Мондый мөгъҗизаны үз гомеремдә бүтән күрмәмдер мөгаен.
Тагын бер турист Суджалда бу җирлекнең гүзәллегеннән тыш кешеләренең хәйрхаһлы, игелекле булуларына сокланган. Хаватырышын ничек теләсәң, шулай үзгәртә торган берәр җайланмай уйлап тапсыннар иде улар. Аңлашылды, кыштан туйган берәү. Сез инде хатын-кызлар күбрәк менә плюс 40-ка куяр идегез дә, диңгездә булса яныгызда менә шуннан бер дә үзгәртмәс идегез. Ә без хәзерге һава торышы белән танышыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Татарстанда һава торышына салкын антициклон йогынты ясый башлады. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулавызна кайда болытлы һава уртача 10 градус салкын. Төньяк көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава уртача 12 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук болытлы 12 градус салкын. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем көтелми уртача 12 градус салкын. Көньяк көнбатыш Болгар буа Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава уртача 10 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук болытлы һава уртача 13 градус салкын. Алдагы тәүлектә 1-2 градуска җылырак булачак дип фаразлана. Урыны белән явым-төшем көтелә. Шулай ук елларда бозлавык бик игътибарлы һәм сак булыгыз. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава уртача 12 градус салкын. Җилкен яктан атмосфера басымы төркемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз. Ихтибар, актив яшьләр якынрак җыелышып утырыгыз. Бездә кунакта Татарстан Республикасы Яшьләр Министрлыгының матбугат бүлеге җитәкчесе Зилә Гыймазова. Зилә, саумысыз, хош килдегез. Хәйрле. Әлбәттә, яшьләр бер кашан да тик тормый. Бездә республикада бигрәк тә хәзер инде ул менә пионериядә, Татарстан Республикасы яшьләр эшләрендә тик менә без аның аерым ниндидер вакыйгаларына игътибар итәсебез килә. Нинди грантлар хәзер яшьләрне җәлеп итә? Менә табадан гына төшеп торучылар. Мөһим проектларны тормышка ашыру мөмкинлек бирәсез сез. Иң беренче инде мин физик затлар өчен булган безнең грант конкурсын әйтеп үзләр иде. Ул инде безнең менә 27 гыйнварда старт алачак һәм 27 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Тулай мәктәптә 1 ай. Монда йоклап торасы юк инде. Яшьләрнең 1 ай вакыты бар. Тиз генә заявка гариза тутырып безгә җибәрергә. Конкурс инде 14 номинация буенча уза. Монда инде патриотик тәрбия да бар. Монда медиа да бар. Әле сезгә 35 яшь булмаса, сез дә катнаша аласыз. Мин катнаша алам. Әлбәттә, син бөтенесен тәфсилләп сөйләп бетерә алмыйсың инде, кайсы икән. Тик менә кызыксынган кешеләр каядыр кирип, бөтен мәгълүмат белән таныша ала, кая мөрәҗәгать итәргә кирәк? Безнең министрлыкның сайтында таныша алалар. Шулай инде без үзебезнең социаль челтәләрдә дә бирәчәкбез яңалыкларны. Шуңа күрә һәр вакыт безнең яңалыклар белән танышып барсалар иде яшьләр. Монда инде әйтәм бит, волонтерлыкта, монда гаилә кыйммәтләрен ныгыту, саклап калуга юнәлтелгәндә, шулай ук мөмкинлекләре шикләнгән яшьләр өчен дә проектлар бирергә мөмкин, юнәлтелгән проектларда бирергә мөмкин. Җаның нинди теле иҗат мул, туризм мул, эшмәкәрлек мул, барлык өлкәләр буенча да катнашырга була. Квартал сайын, ай сайын сездә яңа проект, яңа грант. Менә шул 27 гыйнвардан 27 февральгә хәле үтә торган, бер ай эчендә үтә торган грант булгач бит инде ул аның ниндидер матди ягыда кызыксындырырга тиешләр яшьләр. Чөнки яшьләрне кызыксындырмасаң, ул бит дип бурыла да китә. Грантның бит инде ул өстенлеге дә шунда. Яшь кеше үзенең грантына, үзенең проектына, идеясына акча ала һәм шул акча ярдәмендә ул үзенең идеясын тормышка ашыра дигән сүз. Нинди суммалар турында сүз бара? Шушы 14 номинация буенча барган инде безнең грант конкурсының гомуми күләме 7 миллион сум тәшкил итә. Һәм бер проектка 300 меңгә якын сум акча алырга мөмкинлек бар. Бу инде грантка карап булачак.
Катнашырга теләк туды. Әлбәттә, көтеп калабыз. Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы дип игълан ителде. Менә бу да игътибарга алыначакмы? Әлбәттә, моның буенча да номинация бар. Шуңа күрә төрле номинациялар буенча безнең сайтка кереп, безнең социаль челтәрләрдә укып, тиз генә грантка гариза бирергә көтеп калабыз сезне дә. Менә яңа ел исемендә әйттек бит инде, яңа министр икән дә әйтеп китәргә кирәк, чөнки элеккесе дип алар менә әле шушы беренче ел эчендә яшь министрлык бит әле. Инде беренчесе Мәскәүгә үк барып җитте, Аллага шөкер, әйме. Икенчесе һәр менә пионерия бүлеген җитәкләячәк бит инде Тимур Сөләйманов. Хәзер Ринат Садыйков килде, әйме. Яңа министр килгән саен, алышынган саен син ишесе белән дә эшлисең. Алышынган саен максатлар тагы да артамы, күбәяме яки куелган юнәлеш буенча гына эш дәвам итәме? Әлбәттә максатлар арта, чөнки безнең хәзер Ринат Наилевичның куюлары да социаль яшьләр арасында социаль лифтны күрсәтә. Чөнки хәзерге министр да Тимур Җәдәтович кебек тә алар яшьләр арасыннан чыккан кешеләр. Алар иң элек яшьләр оешмаларын җитәкләгән кешеләр. Алар менә зам булдылар, аннан беренче зам дәрәҗәсенә күтәрделәр, һәм менә беренче министрлык дәрәҗәсенә күтәрделәр. Бу Татарстанда менә шушы социаль лифтларның эшләвен күрсәтә. Бу яхшы практикадыр дип уйлыйм. Димәк, тырышсаң, әйбәт лидер булсаң, әйбәт җитәкче булсаң, һәр яктан да уңсаң, син игътибар үзәгендә буласың дигән сүз бит. Әлбәттә. Шуңа күрә менә шушы Татарстанда шушындай преемственность дип әйтик инде, шушындай әйбернең сакланып калуы бик яхшы. Минем дә кул җиңелдер инде. Өченче министр. Сез үстерәсез. Алга таба тагын ниндидер грантлар булачакмы? Әлбәттә, менә хәзерге вакытта безнең шушы булса инде физик затлар өчен һәр кеше аның ниндидер оешмасы булырга тиеш түгел, һәр кеше теләк белдергән кеше катнаша аладыр. Икенчесе инде безнең коммерциялы булмаган оешмалар өчен безнең хәзер грант конкурсы бара. Аның инде гомуми күләме 4 миллион 800 сумны тәшкил итә. Бер проект 500 мең сумга якын грант ота ала. Монда инде 3 номинация: патриотик тәрбия, профилактика һәм менә сез әйтеп үткәнчә милли һәм актуаль как раз шушы гореф-гадәтләрне саклап калуга, төрле традицион әдәби менә шушы юнәлешкә юнәлдерелгән грант дип әйтик. Бу кайчанга кадәр әле безнең ансы 14 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Ансы бара инде хәзер, әйме? Әйе, ансы бара хәзер. Димәк, физик затлар һәм юридик коммерцияле булмаган юридик затлар ашыгыз, катнашыгыз, чөнки 14 февраль һәм 27 февральдә нәтиҗәләр ясалачак, грант отып үзенең планнарын тормышка ашырырга вакыт әле бар. Хәзер менә шул гаризаларны да исәпкә аласы килә. Кызыксынучылар бармысың? Катнашырга теләүчеләр? Әлбәттә, ел сайын җитәрлек. Яшьләр бит алар һәр вакыт шунда яңа идеялар белән янып торалар. Безнең инде менә җәй көне мәсәлән алар катнаша алалар федераль дәрәҗәдәге грант конкурсларында. Хәзер менә без үзебезнекеләрне башлап җибәрдек, шулай итеп ел сайын традицион рәвештә дәвам итәбез. Катнашучылар күләме күп. Шуңа күрә иң-иңнәрен инде сайлап алырга тырышабыз. Башкаларына да һәр вакыт ярдәм итеп торабыз. Кайсысыздыр мәсәлән грант күләмен әзрәк алса, или әзрәк эшләп бетерергә кирәк булган яклары булса да, без аларга ярдәм итәбез. Алар кире үзләренең проектларын яңадан тулыландырып бетереп катнаша алалар. Шуңа күрә без һәр вакыт алар белән элемтәдә торабыз. Димәк, яшьләр кыю булыгыз, бар бик алга. Әлбәттә. Әлеге грантларның нәтиҗәсе әлбәттә инде ул безнең республиканың үсешенә уңай йогынты ясарга тиеш. Шулай була күрсен дә, синең белән әңгәмә шушы грантларга, проектларга карата менә дигән реклама булды дип уйлыйм. Шуңда тормышыңда уңышлар теләп калабыз. Мин кордагы урман картасын укый-укый чаңгыда сәяхәтемне дәвам итәм. Шулай да бик матур һәм серле ул кышкы сәяхәтләр. Табигатьнең гүзәллеген күрә һәм тоя белергә генә кирәк. Көлдердең, син бит чаңгыда да йөри белмисең. Кыш ләззәтләнеп сәяхәт итү өчен киртә түгел. Кышкы сәяхәтләр сафландыра да, рухландыра да. Кызык дөнья сәхифәсенә рәхим итегез, хезмәттәшебез Гөлинә Харрасова кышкы сәяхәтләр турында сөйләр. Гөлинә, рәхим ит, сүз сиңа.
Xayrlı gün, hürmetli tomoshachilar. Bugün men Rossiya bo'yicha qiziqli marshrutlar bilan o'rtoqlashiraman. Birinchi punkt Koreya. Birda jayingina tugul qishinda g'ajoyib motor. Akati o'rmonda yurib qaytgandan so'ng jirli siylar bilan ovoz yetarga muncha kirgan mumkin. Hamda ekstrem yaratuvchilar itlar jiga bir aylanib qaytag'lar. Birda buning uchun maxsus turlar uyushtirilgan. Tovushib o'tirgan ko'zliklaringizni, jilli biyaylaringizni olirga unutmag'iz. Qishning eng g'ajoyib ko'rinishi mug'ayyin tinyoq balqishdir. Bizning kengliklarda qizg'anish uni ko'rishga mumkin tugul. Shulayda qutb balqishini ko'rga tilayingiz zo'r ekan, Murmansk o'lkasiga yo'l olasiz. Anda Ko'lskiy yarimotravini oshigiz, chunki birida ko'k yuzina bek motor manzara ochila. Ammo kelgan kunni ko'rarman deb umidlanmagiz. Qo'y birovlar 2 oyni kuta. Tinyoq balqish uchun eng yaxshi shur noyabrdan mart oyina qadarli vaqt. Kishning oyoz ham suvg'in, magnit dovuli bo'lganini saylagiz. Bu ishroqda şanslar bir ortashaq. Тимур якташларга яратучыларны Россиянең иң зур табигый катогына Байкалга чакырам. Күлдәге без калынлыгын сынар өчен аның иң чистартылган шома урыны Малое море бугазына барырга кирәк булачак. Фигуралашу Тимур аяклары Байкал өчен туры килми. Махсус туристик Тимур аякларын табарга я арендага алырга кирәк. Алар ныграк һәм ышанычлырак булыр. Аннары өске киемегезне дә кайгыртыгыз, кичләрен боз өстендә 30 градуска кадәр суыта. Ни кадәр тиз хәрәкәтләнсәң дә җылынырлык түгел. Санкт-Петербургтагы мөритеше фигуристка Мария Любицкая бик күп еллар Байкал бозында чыгыш ясарга хыялланган һәм күптән түгел аның хыялы тормышка ашкан. Шушы якты мизгелләрдән видеоязма карап китик. Байкалдан Алтайга төгелрәк булсак Светлый күленә юл алыйк. Бирдә һәр ел ноябрьдән март аена кадәр кыш чыгарга бар илдән кыйгылдаучы аккышлар килә. Аларның саны 1000гә кадәр җитә. Ни өчен алар нәкъ менә шушы күлгә килә дип сорарсыз. Бар да гади, күл төбеннән җылы чыганаклар ата. Алар сулыкка боз белән капланырга ирек бирми.
Кышын илебез үзенә күрә матур. Агачка кунган бәз дисеңме, ябалак яучы кар булсынмы, көзгә кебек ялтыр килүче боз өсте дисеңме, барысы да ямьле һәм күңелгә якын. Бүгенгә менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, рәхмәт, эшең дәвамлы булсын. Сәяхәт итеп кайткач, шаңгыларда йөреп кайткач, әлбәттә ул охшыйсылар килеп китә. Тамак ягын кайгыртыйк әле. Шуйынга салып пешергән бәрәңге ашап үстек без. Ул мишкә тәгәрәтелгән әйтәсе дә юк. Ул инде учакка, күлгә, күмергә куеп куйганнарын искә төшерсәң, кайчандыр илебез халкы өчен бөтенләй дә таныш булмаган бәрәңге тормышыбызның, табыныбызның аерылгысыз бер өлешенә, икенче икмәккә әверелде. Газиз татарларыбыз бигрәк тә үз иптаны. Милли ризыкларның күбесендә бәрәңге булу шуңа ачык дәлил. Тәмле булсын сәхифәсендә бүген бәрәңге патша. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүген зәңгәр экраннар янында тагын бер тәмле ризык әзерләрбез, Алла бирсә. Ул бик тиз әзерләнә. Кичтән әзерләнеп пешеп калган бәрәңгегез булса кабыклы, кабыгын чист тартып, менә шулай аны ит белән тутырып пешереп була. Бәрәңгене инде шулай суда пешереп алдык, һәм чист тарттык. Яшел борчак кирәк булыр. Ит, сыр, йомырка, каймак, өстенә әзрәк кенә бизәр өчен помидор кирәк булыр безгә, һәм инде яшел тәмләткечләр. Эшебезне иң беренче без бәрәңгедән башлыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бәрәңгене урталай бүләбез. Бәрәңгенең зуррагырагы булса, бик тә әйбәт була. Шулай бәрәңгенең эчен алабыз. Итне ит тарткыч аша суган кушып бергә чыгардым. Хәзер анда без борыч салабыз. Әлбәттә тыз инде. Теләге булган кеше сарымсак та сала. Һәм инде яшел борчак та степ җибәрәм мин монда. Укроп, петрушка, нинди яшел тәмләткечләр бар инде. Шуны салып турап җибәрәбез хәзер, Алла бирсә. Безнең фаршыбыз әзер булды. Хәзер инде без аны бәрәңгеләр өстенә салып чыгабыз. Менә инде бәрәңгеләребезне шулай ясадык. Хәзер өстенә соус ясыйбыз. Аның өчен инде мин менә шулай каймак алам. 1-2 аш кашыгы. Bir yumurka ısıtabız. Hem indi şunday uğulgan sırını salıp jiberəbiz. Bulgatabız. Hem indi əzir bərənglərimiz üstüne biz şulay kaşık bilen sousumuzni salıp çıgabız. Hem bunun üstüne biz pomidor kesəkləri koyup çıgabız. Tabağa əzginə şulay su salıp jiberəbiz. Bir küp gerekmi? 1-2 iç kaşık. Hem indi 180 graduslu mişke 15 minutka koyabız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a tapşırdık. Менә şulay. Менә indi тәмле исләрен чыгарып, безнең ризыгыбыз әзер булды. Менә Sübhanallah, шундай алтын су төскә кереп. Ана хөрмәтле тамашачыларым, шундай безнең тәмле тутырган бәрәңгебез әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын, шундай тәмле ризыкларны пешереп, гаиләгезне, туганнарыгызны, дусларыгызны сыйларга Ходай насыйп итсен. Рәхмәт, яусын ашаган кебек булып китте.
Немец шагыйры Генрих Гейне хатын кызларның кулларын бик ярата торган булган. Аның матур куллар кешене бизи дигән сүзләре канатлы гыйбарәгә әйләнде. Куллар, тырнаклар кешенең визит карточкасы. Гейне сине яратыр иде. Шуңа күрә аларны идеаль тәртиптә тоту безнең бурычыбыз. Тырнакларны бала вакытта ук дөрес итеп кисәргә кирәк. Шулай ук аяк киемендә дөрес сайлау мөһим. Әгәр дә тырнакларыгызда үзгәрешләр барлыкка килә икән, подолог дигән һөнәр ияләренә мөрәҗәгать итәргә була. Киләсе сюжетта булган киңәшләргә бергәләп игътибар итик. Әгәр дә сезне сөял, яралган үкчә яки баш бармакка батып үскән тырнак борчый икән, табиб подологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Специалист-подолог – это человек, который отвечает за работу. Подолог проблемалы аяк табаны һәм тырнакларны дәвалый. Алар өчен җавап бирә. Аяк тиресе калынаю, тамырлы сөял, батып тырнак үсү шуларның берничәсе. Табиб әлеге мәсьәләләрне хәл итәргә булыша, кешенең тормышын җиңеләйтә. Әлеге юнәлеш безгә Германиядән килгән. Моңа без Россия мәктәпләрендә өйрәнәбез. Әлеге юнәлешкә нигез салучы Рос Фрезер. Ул аникокриптоз, ягъни тырнак тәлинкәсенең ян ягына үсүен тоткарлау өчен чикләгеч уйлап таба һәм беренчеләрдән булып бу җирне дәвалап дөнья күләм таныла. Подология ул берничә медицина дисциплинасы, хирургия, ортопедия, дерматология һәм эндокринология чигендәге фән буларак исәпләнә. Әлеге методика авыруларны башлангыч этапларында ачыкларга булыша. Здесь есть стержневые мозоли. Это такое ощущение, как будто вы наступаете на камушек. Менә монда тамырлы сөялләр бар. Йөргәндә үзегезне ташка баскан кебек сизәсез. Ул авырта да, уңайсыз да. Алардан һичшиксез котылырга кирәк. Махсус методика ярдәмендә без аларны кисәбез. Игътибар итегез, монда кан да, җәрәхәтләр дә калмый. Әйләнеп торучы фреза ярдәмендә кисеп, шул урынга тишекле бушату әйбере куябыз. Тишеккә эләккән сөял бүтән үсми, тора-бара юкка чыга. Шуны да аңларга кирәк, сөял барлыкка килүенең берничә сәбәбе бар. Яссы табанлык, аяк табанына чиктән тыш басым ясалу яки мускуллар тонусы. Бу мәсьәләләр ортопедлар белән берлектә хәл ителергә тиеш. Без шулай эшлибез дә. Табиб-подолог диагноз кую белән генә шикләнми, дәвалый да. Аяк табанында манипуляцияләр үткәрү өчен белгечнең әсбаб һәм җиһазлары бар. Подологияны икенче төрле медицина педикюры дип тә атыйлар. Тикшерү вакытында табиб чирнең тышкы күренешләрен юкка чыгара ала. Шул ук вакытта пациент моңарча төшенми йөргән авыруын да ачыкларга мөмкин. Ильяс Камал виолончельдән татар моңы чыгара алган музыкант, яшь композитор. Ул борынгы традицион уен кораллары белән кызыксына. Милли җанлылык ул шын күңелдән милләтеңне яратып, аңа файда китерү, үз телеңдә сөйләшү, гырыф-гадәтләрне саклау ди яшь композитор. Киләсе сюжет Ильяс Камал турында булыр. Рекламадан соң тагын дәвам итәрбез әле. Тырышам иртәрәк эшкә килергә, театрга. Әле бөкеләр башланганчы килеп чыкса бик әйбәт, сәгать 7-ләргә. 7-ләргә килеп инде иҗат эшләре белән утырырга. Язасы музыкаларны язам, эшкәртәсе, әсәрләрне эшкәртәм, оркестровкалар ясыйм. Эшләр күп, андый. Җыелып килә, кытылып бетә алмый, берсе бетә, икенчесе инде башланган булып чыга менә. Репетициялар, театрда безнең оркестр белән репетициялар үткәрәсе бар, филармониядә репетициялар. Тинчурин театрында 19-нчы елдан бері эшлим, һәм монда килүемә бик шатмын, бик бәхетлемен. Инде менә бу бинада булырга да, бу инде безнең иң беренче театрларыбызның бинасы Казан шәһәрендә. Монда опера театры да кайчандыр урнашкан, Камал театры да. Монда безнең бик композиторларыбыз Салих Сәйдәшев шушы бинада иҗат иткән спектакльләрдә да катнашкан, музыкасын язган.
Һәм бұл зор жауаплылықта мұнда эшләү. Оркестр белән эшлибез, музыка җәттергә туры килә. Беренче спектакль мин килгәндә Башмагым джаз дигән Җәүдәт Фәйзинең музыкаль комедиясын яңаша итеп сәхнәләштергән идек. Анда тере оркестрда катнаша. Менә шуннан башланып киткән минем хезмәттәшлек Тинчурин театры белән. Һәм шул ук елны мине чакырдылар монда дирижер урынына. Шуннан соң без язма рәвешендә әзерләдек беренче спектакль. Шулар арасында Аяз Гыйләҗев әсәре буенча куелган «Өч аршын җир» спектакленә композитор Эльмир Низамов. Полиционер дигән комедия сәхнәгә безгә чыкты. Аның музыкасын үзем иҗаттым. Оркестрдан да зур роль уйный. Тагын менә әзерлибез Нәбила Гыймаддинованың «Утка очкан күбәләктәй» дигән спектаклен. Аны Зөфәр Абихарисов сәхнәләштерә. Шуңа музыкасын менә мин иҗаттым. Һәм менә үткән сезонда бик кызыклы премьера булып узды. Сәйдәш Йокысызлык дигән. Анда безнең оркестр катнаша, шулай ук. Виолончель белән симфоник оркестр өчен концерт. Аны инде күп тапкыр башкардым. Казанда да, Уфада да, Уфага чакырганнар фестивальгә менә шул. Казанда берничә тапкыр. Шуннан Кыллы оркестр өчен бик күп әсәрләр аны. Лепер майор оркестры репертуарында. Капчак овертюрасы белән ярылганнардан инде шул. Сихри сәфәр. Шуннан минем Такташ операсы. Кыш кайда матур? Әйт әле, шәһәр баласы буларак. Паркларда, урманнарда. Бер нәрсә белмисең. Кыш Дубайда матур. Менә монда кыш, анда, анда кайткан буласың да монда. Ай, бездә кыш матур. Ул урманда дисеңме? Әле ул менә урманда айруча кызык идеме? Бәс кунган агачны селкетеп җибәрәсең һәм үзең пактан киенәсең дә куясың. Мин аңлап җиткермәдем. Без хәзер Дубайга барабызмы, урманга барабызмы? Инде, үзебезнең урманга әлбәттә. Һәр кешенең күңелендә үзенә генә хас музыка яңгырый. Һәр кемнең күңелендә якты, саф, йөрәкләрне юатырдай моң яңгырасын. Ул яшәргә көч, дәрт бирсен. Тапшыруыбызны дәвам итеп, виолончелист, композитор, дирижер Ильяс Камал турында тәкъдим иткән сюжетның дәвамын карыйк. Филармонияда безнең коллективыбыз әдәби музыкаль лекторий дип атала. Төп максаты баштанук булган халыкка менә шундый мәгариф функциясын үткәрә инде. Музыка белән таныштыра, яшьләр белән, балалар белән эшләүгә дә зур
өліш керайынды. Мәктепке кіргенше мен әлі әзірлік курсларына ергенім музыка мектебіне фортепиано бойынша. Аннары енді бірінші классқа кіргенде башқа музыка мектебіне күшерге тұры келді. Анда нешіктір фортепиано оқытушысы білән ортақ тіл тапмадық. Һәм аның досы болғаны виолончель оқытушысы. Анда қытлық еді ол вақытта виолончельлерға. Һәм талантлы малай қаралы, тыңлап қаралы деп айтты да енді шул. Бізді шақырып алды. Барып нәрсе бұлдырғанымды көрсеттім да енді. Шул яқшы шығырға тиіс, яқшы виолончельші деп. Сол айтып, оқуны башлап жібердім. Квартет ол сондай бик кәміл состав деп айтырға керек. Ол шыннан да сондай кішкене оркестр шекілі. Онда қар ойын қыралы өзінің орнын алып тұра, һәм алыштырғысыз бұла. Идеялар бик көп. Барысында тұрмышқа ашырып қана бітіріп болмай, қызған шығар уақыт. Мәселен, шуларың білсе, ол менің гене идея түгел, енді ол біздің композиторлар бірлігінде де Рашид Фагимович Кәлмуллиннің инициативасы білән тұрғызыла башлады. Ол өзі барып Қазақстанда заказ беріп, ілгерек табылған татар қылқобызын, шуның сүрәтләре бойынша аны тұрғызып ясадылар. Ол енді біздің бұрынғы түркі ойын қыралы, қазақтарда, башқұртларда бик жоғары дәрежеге мінді. Бізде ол ұмытылған болған. Қазір шуны халыққа таныту, қайтару музыкаға мына шундай хаялыбыз бар. Домбыраларын енді халық көбірек біле, қорайларны ансы енді теге кішіні қазір етмей, ғажапләндірмей. Әмі аларының да сталығын шымартасы бар біздің өңді теге. Башқару мәктебін бұлдарасы. Аны бірден кіші бұлдар алмай, кішінің күшен тұра. Саулармысыз, хөрмәтләребез, бу елның 24-нче көне барыбызда да яшәү дәрте уятсын иде. Тормышыбыз тагы да ямланып, моторланып китсен. Әйдәгез аралашыйк. Безнең Зөлфия дә шундый теләктәдер дип уйлыйм. Студиябызда булган сихри яктылык сезнең йөрәкләрегезгә җылылык өстәсен, кадерле тамашачыларыбыз. Сезнең тарафтан бөркелгән күңел, яктылык безне тагын да канатландыра. Эшебездән ям тавып тапшыруыбызны дәвам итәргә без әзер. Әбүгалисина спектаклен 400-дән артык тамашачы карады. Чулпан мәдәният үзәгендә эшләүче Апуш балалар театр студиясының бу беренче премьерасы. Бүген халыкара эскимо көне. Аның тарихы белән танышырбыз һәм үзебез туңдырма ясарга өйрәнербез. Тагын бер татлы десерт яшәгән урынга сәяхәт итәрбез. Шәк-шәк йорты белән Зәлия Галиева таныштырыр.
Olmaz, мен сенің турында бик күп нәрсә беләм икән бит. Қорқытма әле сен. Мисал өчен, синең өчен бәхет ул суыткычта туңдырма булуы. Ансығына міне, кім туңдырма ашарға яратмайды дейінді. Әлі өзі салқын, қаты болырға тейіш. Ашаған сайын ашисығына келіп тұра өзін. Суыткычыңны ашып қарарсың, мен сөйләшеп қойдым. Бәйрәм уңайындан сені сөйіндірерге булдык. Чөнки бүген татлы бәйрәм халыкара эскимо көне билгеләп үтелә. Эскимо. Французлардан келген сөз деген фикір бар. Эскимос костюмына ұқшаған балалар комбинезонын алар нәқ шулай атап йөрткән. Шундыктан шоколадлы комбинезон киген туңдырмаға эскимо деген исем бергәннәр. Минем кебек туңдырма яратучыларга кары, бураны, хәтта шатнап торган суыклары да мөһим түгел. Аны көн сайын алып ашарга сәбәп кенә булсын. Ә бүген ул бар 24 январь халыкара эскимо көне. Аны бөтен дөньяда шул кадәр яраталар, хәтта Россиядә гына да ел сайын 2 миллион тонна туңдырма ашала икән. Ни өчен бу бәйрәм кыш көнендә? Аның өчен җылырак ел фасылын сайлап булмадымы диярсез? Юк, нәкъ менә 24 январьда Америка Кушма Штатларының Анава шәһәрендә Кристиан Нельсон дигән кеше шоколад белән капланган туңдырмага патент ала һәм аны эскимо пай дип атый. Дөрес, башта ул икенчерәк төрле була. Хәзерге формасының идеясы 11 яшьлек Фрэнк Эперсон исемле малайга килә. Суык көннәрнең берсендә ул сулы стаканда болгату өчен кулланылган таягын онытып калдыра. Иртән торгач, таякта катып калган татлы бозга дучар була. Ничек кенә булса да, әлеге татлы десерт бик күп илләрдә җитештерелә башлый. Ә Россиядә хәтта 30-нчы елларда туңдырма фабрикасы ачыла. Сталинның әмере буенча СССРның азык-төлек сәнәгате комиссары Анастас Микоян ярым фабрикатлар, консервлар җитештерү технологияларын өйрәнү өчен Америкага җибәрелә. Шуннан ул туңдырма ясау технологиясын да үзләштереп кайта. Безнең ил десертының сыйфаты турында бөтен дөнья белеп ала. Ул югары дәрәҗәдә була. Россия туңдырмасы шул кадәр популяр, хәтта дәрәҗәле очрашулар вакытында Россия президенты аның белән кунакларны сыйлый һәм үзе дә кунакка барганда бүләк итеп туңдырма алып бара. Президентка Кытай эшмәкәрләре Си Цзиньпинның туңдырма яратуын әйтәләр. Владимир Путин Кытайга булган сәфәрендә бу хакта онытмый. Подарок вам привез, целую коробку мороженого. Ә монысы Төркия президенты Реджеп Тайип Эрдоган. Аны да Путин үзе безнең туңдырма белән сыйлый. Хәзер совет заманындагы кебек тәмле туңдырма юк инде ул дигән сүзләрне өлкәннәрдән бик еш ишетергә туры килә. Әмма борчылмагыз, мондый туңдырманы сез хәзер үзегез үй шартларында ясый аласыз. Иң элек туңдырманың нигезен ясыйбыз. Моның өчен 4 йомырка һәм 8 йомырка сарысы, 250 грамм шикәр комы һәм 50 грамм ваниль шикәрен болгатабыз. Табаға 750 мл сөт һәм 250 мл 33% сөт өсте салабыз һәм әкер нутта жылытабыз. Кайнап чыгар алдыннан газдан алабыз һәм аз-азлап күпертелгән йомырка өстенә салабыз. 20-30 минутка тагын утка куябыз. Куера башлаганчы акрынлап болгатуны дәвам итәбез. Уттан алгач савытка иләк аша салабыз. Һәм 15-20 минутка суыткычка куябыз. Ул арада сөт өстен күпергәнче болгатабыз һәм туңдырмага кушабыз. Тагын 20 минут суыткычка куеп торганнан соң туңдыргычка куябыз. Аннан да 20 минут сайын алып яхшылап болгатып торырга кирәк. Ә аннары 6-8 сәгатькә катырга куярга мөмкин. Эскимо булгач өсте шоколад белән капланырга тиеш. Моның өчен 100 грамм сыер майын шоколад белән эретәбез. Эскимо әзер, тәмле булсын. Татарстан Яңа ғасыр телеканалы үзенең 20 еллык юбилейын билгеләп үтә. Яңа ғасыр каналы тамашачыларына телепрограммаларның киң диапазонын тәкъдим итә. Хәбәрләр, иҗтимагый сәяси тапшырулар, телесериаллар, ток-шоулар, спорт матчларының турыдан-туры трансляцияләре һәркем үз программасын таба ала. Үткәннәрне сагынып сөйләгәндә, бүгенге борчу мәшәкатьләр онытылып тора. Яңа ғасыр телеканалының тарихында калган зур вакыйгаларны барлыйк. 20 ел Яңа ғасыр телеканалы эфирда.
20 ел біз Татарстан тұрмышындағы барлық вақиғаларны яқтыртып барабыз. 2002 елның 24 ғинуарында Татарстан бойынша Федераль салым хезмәте идарәсе Россияның 82 төбәге арасындағы рейтингта 2-нче урын яулады. Bir yıldan соң Лениногорск чаңгычылары Түбән Новгород шәһәрендә яшүсмерләр арасында узган Россия беренчелегендә җиңүгә иреште. 2019 елның бу көнендә Казанга эш сәфәре белән Россиянең вице-премьеры Татьяна Голикова килде. 3 ел үткәч, Татарстан президенты эшлекле сәфәргә Казакъстанга барып кайтты. Biz бәхетле җирдә урнашканбыз дип уйлыйм. Бездә җәе дә, көзе дә, кышы да, язы да бар. Тик бөтен кеше дә бөтенесен яратып бетермидер, ләкин күңелеңә хуш килгәнне таба аласың инде. Закламый җитәр язлары да, без әлеге менә бүгенге көнгә булган һава торышын карап үтик. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Татарстанда һава торышына салкын антициклон йогынты ясый башлады. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулавызна кайда болытлы һава уртача 10 градус салкын. Төньяк көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава уртача 12 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук болытлы 12 градус салкын. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем көтелми уртача 12 градус салкын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава уртача 10 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай болытлы һава уртача 13 градус салкын. Алдагы тәүлектә 1-2 градуска җылырак булачак дип фаразлана. Урыны белән явым-төшем көтелә. Шулай ук юлларда бозлавык, бик игътибарлы һәм сак булыгыз. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава уртача 12 градус салкын. Җилкен яктан атмосфера басымы төркемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз. Кунагыбызны каршы алабыз Татар китабы йорты директоры Айдар Шәйхин. Татар китабы йортында тормыш кайный, исәнмесез? Исәнмесез. Әдәби мәктәп ачылу. Әлбәттә, мәктәп дигәч инде без менә 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр яки башлангыч өлешен урта мәктәпләрне күз алдына китерәбез. Музыка мәктәпләре булырга мөмкин. Әдәби мәктәп нәрсәдән гыйбарәт? Әдәби мәктәп ул әдәбиятка килеп бара торган яшь язучыларның күнекмәләрен, сәләтләрен ныгыта торган курслар системасы бетергә буладыр. Аны фән яктан төрле шатырга була, төрле рәвештә исемнәр бирергә була. Без инде әдәби мәктәп дип атадык, чөнки шуннан да безнең Шәйф Камал премиясе кысаларында элек тә бар иде остазлык дәресләре. Ел саен без премия тапшыра алдыннан безнең конкурсантларны бераз укытып ала идек, аларга белем бирә идек, алар язучылар белән очраша иде. Без инде хәзер премия үзенең тормышы бар, һәм инде әдәби мәктәп үзенең тормышы бар итә торган шундый бер проект уйлап чыгардык. Ягъни безнең февральдән алып май ахырына кадәр дәресләр барачак. Дәресләр, очрашулар, алар инде шунда сыйныфлы мәктәп түгел, сыйныфлы система түгел, иҗади мәктәп ул. Анда алар лекция тыңлыйлар, алар язучыларның иҗат лабораториясенә танышалар, ягъни теге яки бу язучы ничек иҗат иткән шуны аңларга тырышачаклар, һәм инде иң мөһиме үзләренең инде язган, конкурска җибәргән әсәрләрен камилләштерәләр. Бәхет йылы дигән премьера турында тулырак ишетәсе килә. Әйшәнәбез тормыш кайный, һәм менә бәхет йылы чаралар күп сездә бирәбез. Чаралар күп, Аллага шөкер, концертлар да, күргәзмәләр дә, һәм менә спектакль бәхет йылы без аның 30 гыйнварда тәкъдим итәбез, премьерасы була. Ул безнең иң мөһим проектларның берсе чыннан да, чөнки ул спектакль, ул музей буйлап спектакль. Бу спектакльдә музейның 2 катыда бик күп бүлмәләре, бик күп заллары эшли. Музей үзе дә күп мәртәбәдә ул персонаж, каһарманы бу спектакльнең.
Демәк, бу ниндидер сәяхәт формасында Бродилка быел зан атыбыз инде эзләнүле спектакль дип. Чөнки анда без бик күп эзләнәбез, уйланабыз. Ләкин ул бродилка беренчедән йөри торган спектакль, икенчедән күп дәрәҗәдә иммерсияле спектакль, анда иммерсия элементлары бар, тулаем иммерсия булмаса да. Һәм инде ул документаль спектакль, чөнки аның нигезендә Шәриф Камал гаиләсенең хатлары ята, һәм инде Шәриф Камал белән бәйле документлар, протоколлар, НКВД архивында булган кайбер документлар ята. Ул шундыйрак характердагы спектакль, гыйбрәтле дә, уйланыла торганда, һәм инде йөри торган мөһим. Шәриф Камал булгач, вакыйгалар үзәгендә әлбәттә биографик вакыйгалар инде. Әйе, без бик нык түгел барга тырыштык. Безнең анда үзебез уйлап чыгарган сүзләр бик аз диярлек. Анда күбесе менә шушы чын язылган, әйтелгән сүзләре, документ сүзләре. Артистларны кайлардан җәлеп иттегез? Безнең монда җыелма команда. Камал театрыннан бар, Тинчуриннан һәм Кореев театрыннан, шулай безнең бар хаваскар, үзешчән артистлар. Безнең инде Шәриф Камал ролендә Тинчурин театрыннан Булат Зинатуллин. Безнең инде хәзер Шәриф абый дип йөртәбез, чөнки ул безнең музейда беренче ел рәттән Шәриф абый булып уйный. Музей ачылганда иммерсив экскурсия вакытында да. Физик яктан охшаш чөнки. Әйе, охшаш. Һәм күп дәрәҗәдә хукукы да охшаштыр дип уйлыйм. Анда ягы да бар. Шәриф абыйны без инде озак өйрәнәбез, чыннан да музей ачылганда бирле өйрәнәбездер. Һәм менә бу спектакльдә без ничек аны күрәбез, ничек аны белән таныштык, менә шуны күрсәтә телибез. Шәриф абыйдан да ачыла һәм иң мөһиме гаилә әгъзалары. Чөнки җәмәгатьчелек өчен Шәриф Камал беренче чиратта язучы буларак таныш. Менә хикәяләре белән дә Совет чорында язылган шундый социалистик әсәрләр белән таныш. Ләкин әти кеше буларак, гаилә башлыгы буларак аны белүчеләр юк диярлек. Менә бу аның хатлары, безнең архивта аның бик күп хатлары саклана. Ул хатларны аның бик нык игътибарлы әти кеше булуы, хуҗалыкны дөрес тоторга тырышучы гаилә башлыгы булуы күренә. Без аның хатыны белән дә очрашабыз бу спектакльдә. Аның хатыны Хаят ролен Александр Файзуллина башкара. Һәм инде менә аның улы Юсуф һәм кызы Зәйнәп белән без танышабыз. Алар безнең музей өчен бик кадерле кешеләр. Гәрчә безнең беребез дә аларны күрмәсә дә үз тормышыбызда, ләкин без аларны бик яратабыз. Спектакль шатагыннан яратабыз. Спектакльнең режиссеры Әминә Миндиярова. Җыючы автор. Ул бит инде чын барлыкта булган әйберләр, тик аны да бит кемдер җыярга тиеш. Җыю процессында анда 3 кеше катнашты. Берәктән Әминәнең үзенең менә шундый корылмасы бар. Төп текстның җыючысы мин үзем булдым. Чөнки архивлар белән беренче атта эшләгән күрә инде. Һәм менә кайбер монологларны без Айдар Әхмәдиев белән берлектә яздык. Һәр яктан да актив, рәхмәт яусыз сезгә. Эшегездә уңышлар теләп калабыз. Тапшыруга килгәнгез өчен рәхмәт. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Спектакльләр турында сөйләшкәнбез икән, шулай дәвам да итик. Казанның 3 районында Апуш балалар театр студиясы эшләп килә. Сәйдәш һәм Шулпан мәдәният үзәкләрендә һәм Ленин исемендәге мәдәният сараенда. 90-га якын укучы актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте һәм вокал буенча белем ала. Бүген Шулпан мәдәният үзәгендә эшләүче студияда беренче премьера. Безне хәзер шул халәттә һәрберегездә мутлаклы булырга тиеш. Сәхнә артында әзерлек бара. Остазлар премьера алдыннан соңгы киңәшләрен бирә, яшь артистлар дулкынлана. Аларның зур сәхнәдә беренче зур сынаулары. 400-дән артык тамашачы алдында премьераларын, Каюм Насыйри әсәре буенча куелган Әбүгалисина мюзиклын тәкъдим итәләр. Музыкаль юнәлеш булгачлан, музыкаль әсәр әзерләргә тырыштык. Һәм гомумән Әбүгалисина ул инде мәктәп программасында булды. Мин үзем шәхсән Әбүгалисинада тәрбияләнеп үстем. Һәм бүгенге заман балалары да Әбүгалисинаның серләрен белергә тиеш дип уйладык. Казан мэры инициативасы белән Апуш театр студиясы Шулпан мәдәният үзәгендә сентябрь аенда ачыла. 4 юнәлештә белем бирелә. Остазлары вокал укытучысы Гөлнара Шәйхетдинова, сәхнә хәрәкәте укытучысы Миләүшә Гыйлметдинова, Камал театры артисты Алмаз Сабирҗанов. Мин хәзер җырлыйм. Ни өчен дигәндә, чөнки менә хәзерге балалар яшен әйтик, монда 9 яшьтән алып 10 яшькә кадәр балалар. 9 яшьтә мин түгәрәк театр түгәрәк дигән әйбер барлыгын белми дә идем. Мин моны
мәктәптә укый башлагач, мәктәпне укып бетергәндә безгә менә мондай минем бәхет дип әйтәм шул мәгънәсендә, чөнки әгәр дә кем теле икән үзенең киләчәк тормышын театр сәнгате белән бәйләргә, менә бу бик зур гына түгел, монда менә язмыш үзе бүләк иткән шундый менә сезгә мөмкинчелек, шуны кулланырга кирәк. Без үскәндә андай бер юк иде. Шуңа күрә менә хәзер үзебез йөрмәсәк тә үзебез шул түгәрәкләрне алып барабыз. Студияга 23 бала йөри. Алар барысы да зур кастинг аша уза. Гомумән, баласының инде аның ниндер үзенең ниндер бер харизмасы булырга тиешәйме, мөлаемлеге һәм шулай ук менә шушы эшчәнлектә үзенең теләге, нияте зурмы, әллә аны әнисе алып килгәнме, әбисе бабайсы аны юнәлеш биргәнме, үзенең теләге бик зур булырга тиеш, чөнки студияда шөгыльләнүнең сәгате бик күп. Без 3 сәгать атнасына 3-4 тапкыр очрашабыз. Шуңа күрә инде тырышлык, хезмәт, түземлек. Инде спектакль чыгарганда алар бөтенләй өйгә кайтмыйлар, йокларга гына кайталар. Җырлап, биеп, шигырьләрне сөйләп, апушка кирдем. Хыялым артист булуым. Артист булырга хыялланган балаларның үзләре һәм беренче зур рольләре белән дә танышыйк. Мин Кенизяк ролен башкара беләм, Матур Гөлшәһрә Туташның хезмәтчесе. Минемчә, Кенизяк ул бик кызыклы персонаж дип тоелды миңа. Мин хәтта бу персонажда ничектер үземне таптым. Һәм бу рольне миңа гомумән башкарырга бик әйтик рәхәт, чөнки мин үземне рәхәт тоям сәхнәдә. Гөлшәһрә. Мин Хәлвә Фруш белән булам. Спойлер булды бу, гафу итегез. Субашы, мин Патша бикәгә бик күп русча тәкне направление бирдем. Субашы инде ул акыллы ясе. Шундый кеше, аны әйтергә кирәк. Махсус Апуш студиясы өчен әлеге спектакльгә музыканы Зөлфәт Вәлиуллин яза. Җырларга шигырьләрне шагыйрә Гөлүсә Батталова иҗат итә. Инсценировка авторы Айгөл Әхмәтгалиева, режиссеры Алия Файзуллина. Мюзиклны 400-дән артык тамашачы карады. Иң көтеп алынган кунаклар әлбәттә балаларның әти-әниләре. Шушы кастингны узып балалар йөри башлагач, без аңладык, монда бу безнең балалар өчен нәкъ кирәк урын булган икән. Алар монда шул хәтлек ачылып киттеләр. И беренче көннән үк уже икенче дәрескә килүләрен көтә башладылар. Бер-берсе белән мөнәсәбәтләре шул хәтлек җылы, бер-берсе өчен нишләргә белмичә торалар. Апуш балалар театрында балалар чын, саф татар телендә сөйләшәләр һәм бик яратып йөриләр. Спектакль яшь артистларның үзләрен дә, тамашачыларны да батыр каһарманнар, мавыктыргыч хәлләр, белем белән тулы серле мәгарәләр иленә алып кереп китте. Театр иленә булган зур сәяхәтләрендә уңышлар телибез. Кунакханәгә рәхим итегез, хөрмәтләребез, бездә күренекле шагыйрә, язучы Илсәр Ихсанова һәм танылган журналист, мөхәррир, тәрҗемәче Гөлсинә Хәмидуллинаны кайнар сәламлибез. Кызлар, йолдызлар, ханымнар, саумысыз, хуш килдегез. Исәнмесез. Сезнең менә уртак дуслыгыбызга 40 ел дигән темага нигезләнеп, пьесалар җыентыгы чыкты, ихластан котлыйбыз. Менә 40 ел дуслык дигәннән шул дуслыкка нигезләнеп сорау бирәс килә. Хатын-кыз белән хатын-кызлар арасында дуслык була алмый диләр, ир белән хатын-кызлар арасында дуслык була алмый диләр. Сез менә шундый теге тапталып беткән ниндидер җөмләләргә, төшенчәләргә ничек карыйсыз? Мин башлыйм Мин бу ике төрлесенә дә әйтер идем, бу ике төрле фикергә дә ялгыш фикер дип. Чөнки минем менә күрәсез 40 ел дуслыгыбыз безнең, һәм тагы минем бер дустым бар 40 ел дус булган. Һәм инде ир белән хатын-кыз арасында да, минем ирлар арасында да дусларым бар. Һәм шулай ук бик узак еллар сакланган дуслыклар бар. Шуңа күрә ул кешенең үзенең эчке халәтеннән, аның үзенең хиссиятеннән тора дип аңлыйм мин. Рухларның туры килүеннән, шулай бит? Сезнең рухлар туры килгән диме?
Илһам сезгә кайчан, менә көннең кайсы вакытында туа? Көннең кайсы вакытында туа дип ял иткәндә дип әйтәләр инде. Әйтеп булмый торгандыр, ул Гөлбашта бит инде ул әйбер. Гөлбашта әйләнеп йөри бит инде ул. Аннары кайчаннан бер теге бала туган сыман үзенең вакыты җиткәннән соң төртә башлый, бер дә шулай иттереп. Бигрәк тә уртак илһам, уртак иҗат җимешләре менә китап әзерләнгән. Бер җөмләсен Гөлсинә ханым, сез язасызмы? Илсия ханым икенче җөмләсен язамы? Әлбәттә бу шаяру. Ничек бергә әле әсәр язып була? Төрлечә ул. Менә безнең бит инде 40 елдан бирле дип әйттек, без дус булып бу тормыш сукмагыннан атлап киләбез. Безгә инде ул менә беренче тәҗрибә генә түгел бергә язу. Без журналларда да бергә эшләргә туры килде. Шул вакытта да бер командировка бергә барасың, бергә йөрисең, бергә танышасың, кешеләр белән сөйләшәсең, һәм кайтканнан соң бергә язасың. Менә шундай ничектер калыплаша инде ул, бер-береңә яраклашасың. Мәсәлән, менә Илсия миңа әле күптән түгел генә әйтте, үзе дә шул сорауга җавап биреп куйды. Ул Илсия әйтә, беләсеңме, безгә нәрсә өчен бергә эшләргә җайлы дип бергә язарга ди. Без бер-беребезгә юл куя беләбез ди. Чөнки менә язган вакытта сез әйтәсез бит, без икәү утырабыз, нәрсә дә булса планлаштырып дип әйтимме инде, яки аның теге коралламасын әзерләп утырабыз, мин нәрсәдер анда схематик рәвештә аны төзеп утырабызмы шул әсәр турында уйланып. Менә булай итсәк, беребез әйтеп куя, икенчебез юк, менә шул җитә. Бер хөрмәсендә ике хатыгыз була алмаган кебек, сез була аласыз икән, әйме? Була алабыз, Аллага шөкер. Без була алабыз, чөнки чынлап та ул бер-береңә юл куймасаң һәм бер-береңне ишетмәсәң, бергә эшләп булмый. Һәм гомумән дә мин әдәбиятта кешенең фикерен ишетә белергә кирәк дип уйлыйм. Әдәбиятта язучы кеше үсәр өчен ул башкаларның фикерен ишетә белергә тиеш. Ул аны кабул итәме, кабул итмәме, ул аның эше, ләкин башка кешенең фикерен ишетмәгән кеше алга таба үсә алмый. Ул күп юнәлештә дә шулай инде, гаиләдә дә, эштә дә, әдәбиятта, сәнгатьтә дә. Яңа татар пьеса бәйгесендә призлы урын яулаган әсәр дә бар монда, бу китапта. Менә гомумән мондагы пьесалар нинди жанрда язылган алар? Бу җыентыкта. Безнең монда лирик әсәр дә бар, комедия дә бар, социаль комедия. Төрле жанрдагы әсәрләр кергән. Менә ул яңа татар пьесасында урын алган әсәр турында яңадан әйтеп китәсе килә. Ассызыклап ул безнең ут өстендә әптәнә дип атала. Ул бик кызыклы, үзебезнең дә менә иң яратып язган әсәрләребезнең берседер, чөнки ул безнең Сибир татарлары турында һәм Сибир татарлары белән Казан татарлары арасындагы дуслык та, анда күпмедер каршылык та, анда дин һәм мәҗүсилектәге каршылыклар турында да. Ул гомумән менә безнең һәр кеше дә шулай дип әйтәдер инде драматурглар. Сәхнәгә менергә лаек әсәр дип саныйм аны, чөнки ул безнең шушы ике зур этник төркемне берләштерә торган бер матур күренеш булыр иде. Менә сез язгансыз да бит инде ул укыр өчен генә түгел, пьеса булгач бит инде куелырга тиеш. Театрлар белән эш ничек бара? Алар беләләрме менә Илсия белән Гөлсинәнең менә шулай пьесалар чыкканын, мәгълүмат җиткереләме? Менә шул эш ничек башкарыла икән? Әлбәттә инде моны театрда эшләргә тиеш, бәлки язучылар берлегендә эшләргә тиештер, театрлар әһеллеге берлегендә эшләргә тиештер бу юнәлештә. Сезнең фикер ничек? Бүгенге көндә безнең бер әсәребез, аны әйтергә ярыймы соң, кайсы театрда икән? Түбән Кама татар дәүләт драма театрының репертуарына кертелгән. Без менә бик дулкынланып премьераны көтәбез. Алар озакламый булачак дип әйтәләр инде. Ул пьесаның безнең исеме ЧП, шуңа күрә без аның исемен башта башканы куйган идек. Аннан соң аны режиссер тәкъдим белән без ЧПга алыштырдык. Менә шуннан соң китте безнең. Анда ничектер баш геройның аягы сынып, ул узакка китте. Аннары пандемия башланды, шулай итеп, ул ЧП булып чыкты. 18-нче елда инде театрга алынган иде. Менә шуннан бирле ул ЧП шулай дәвам итә әле. Без инде тагын инде ЧП булыр икән дип уйлап торабыз, менә премьерны көтәбез инде. Сорау юкка түгел, чөнки әлбәттә режиссерлар кытлыгы да бар. Театрларда татар режиссерлары, шулай ук язучылар, драматурглар кытлыгы да бар. Бит сез бер пьеса гына язмагансыз, тулы бер җыентык, димәк бар, менә язып торучылар, менә игътибар куелмый микән менә шуңа дип соравым иде. Пьесалар кайсы дәврдә язылды? Анда әйтеп үтегез әле. Ничә ел эчендә? Пьесалар язылды, Түгәрәк уен журналында. Җыелган әлбәттә материал 40 ел буена инде. Түгәрәк уен журналында эшләгән вакытта, менә шул командировкаларга йөргән вакытта безнең нәтиҗәле эшчәнлек булды инде пьесалар буенча. Менә Илсия әйтте бит,
Sibir urmanlarında, anda Avşı hanımға iyerip, Sibir'nin qorangı yaşqınlıqlarında, ağaçlar arasında, kuyup turgan küzgü yağmur astında, şol Avşı hanım obrazı şundan tuğdu bit ol. Biz onun bilen iyerip, ayı özlerinden, onun ayı atkan jirlerin qarab, bundan pışı ötken, bunda jilek jiyadırayım deyip, Sibir yaşqınlıqlarında yürüdük. Onlardan nişik unutasın. Biz elbette o vakitte biz bunu piyasa yazabız deyip oylap yürümedik. Bizge jurnalcı material kerekli. Koytkaç biz baştan çıkmayı, o bittağın üse üstiriyle, hemen de jiyğan tağın başka bir küvebilер kirdi ol piyasıga. Ondan sonra bu folklorun kirip ketüğü. Çünkü jınlap da bizning tatar сәхнәсенә безнең фольклорыбызны чыгарасыбыз килде. Шуңа күрә ул чыгарма чыкмас, мендан саны режиссерлар эше булыр, ләкин инде ул китап буларак чыккан икән, укучыга барып җитә. Без фольклор журналын тудырдык, аны битендә түгәрәк уен журналын үзебез ачтык, ул безнең балабыз кебек. Һәм инде шушы журналда эшләгәндә фольклор белән шактый нык тирән шөгыльләндек. Шуңа күрә biz аларны инде әдәби әсәрләргә дә менә керттек. Ул безнең үлемнән калган тамашада, анда бик кызыклы безнең фольклор йолалар бирелгән. Шуңа күрә монда шактый күп менә безнең халкыбызның гореф-гадәтләре дә кергән. Исемнәрне караганда пьесаларыгыз кызыклы күренә. Алып укыйсы, хәтта сәхнәдәге куелышларын карыйсы килеп китте. Эшегездә уңышлар, дуслыгыз 40 ел белән генә туктамасын. Кунакка килгән өчен рәхмәт яусыз сезгә. Рәхмәт сезгә. Сезгә дә иҗади уңышлар. Хатын-кыз буларак, шундый сорау белән төгәлләйс килә әңгәмәне. Сез нәрсә пешерергә яратасыз, яки нәрсә ашарга яратасыз? Эш пешмәк бәлеш. Үзебезнең милли сыйларыбыз. Бигрәк тә пешереп бирсәләр тагында яратасыз. Без дә менә сезгә Без дә хәйләкәр хәзер. Пешереп бирербез, сезнең белән сау булашып, сезне дә хөрмәтле тамашачыларны да Шәкшәк музеена кунакка чакырабыз. Их, тәмле дә соң Шәкшәк белән чәй ишүләре. Бу татлы десертка битараф калучылар юк диярлек. Ә менә без бүген Шәкшәк музеенда кунакта. Сезне дә баллы сәяхәткә үзебез белән бергә чакырабыз. Шәкшәк музее иске татар бистәсендә орнашкан. Биредә экскурсовод түгел, ә хуҗабикә каршы ала. Килеп кергәч тә һәр кеше татар мөхитенә эләгә. Кунаклар самавырдан хуш исле чәй ичә, татар милли ризыгы Шәкшәктән авыз итә. Чәй ичкән арада кунакларга татар халкының көн күреше, йолалары, шулай ук төп милли ризык Шәкшәкнең ничек әзерләнүе турында сөйлиләр. Музей белән танышу Шәкшәк әзерләү буенча мастер-класслардан башлана. Биредә без Шәкшәк пешерү өчен кирәк булган әйберләрне күреп китә алабыз. Игътибарны менә шушы шикәр җәлеп итә. Элек аларны шулай эре килеш саклаганнар һәм махсус ваткычлар белән ватканнар. Музейда 19-нчы гасыр азагы, 20-нчы гасыр башы татар көнкүреше торгызылган. Ул чордагы кием-салым, хезмәт кораллары игътибарны үзенә җәлеп итә. Алар ярдәмендә татарларның тормышы, көнкүреше, гаилә хәле, милли киемнәре турында бай мәгълүмат алырга була. Бизәнү әйберләре халкыбызның иҗади көчкә ия булуын, матурлыкка омтылышын, эстетик зәвыгын күрсәтә. Музейда без шулай ук 19-нчы гасыр татар тормышы белән дә танышып үтә алабыз. Әлеге костюмнарны 19-нчы гасыр ир-атлары кигән. Бу костюм көндәлеккә киелгән, ә монысы исә бәйрәмнәргә. Музейның үзенчәлеге шунда, монда барсында үз кулларың белән тотып карап була. Кәләпүш, изү, шулпылар 19-нчы гасыр хатын-кызларының бизәнү әйберләре булып торган. Моң милләтнең анасы булып тора. Без бишектә чактавык милли көйләребезне ишетеп, тыңлап үсәбез. Шушы моң туган телнең яңгырашы аша милли рухта тәрбия алабыз. Халкыбыз еллар чакта да җырлаган диләр. Бу хактыр. Татар халкының моңлы көйләрен тыңлаганда әйтерсең лә вакыт тукталып калган кебек. Әби-бабаларыбыз яшәгән чорга кайткан кебек буласың. Гасырлар дәвамында барлыкка килгән милли ашларыбыз хәзерге көнгә кадәр үзләренә хас сыйфатларны саклый. Ризыкларның үзенчәлеге халыкның яшәеш рәвешенә бәйле. Татар халкының милли ризыгы табын күрке булган Шәкшәк белән сез дә музейга килеп якыннанрак танышып китә аласыз. Татар халкының гореф-гадәтләрен саклау нәкъ менә без яшьләр кулында.
Гыйнвар айының 25 күнінде манзара тапшыруының шығарылышы сюжетларға да, қунакларға да бик бай булыр дип вәгъдә иттеләр. Қызықтырдың. Иртәгә чыгачак тапшыруның ал хәбәре белән танышыйк. Халкыбызның милли ризыклары һәр табынның күркәм. Аларны һәр татар хуҗабикәсе әзерли белә. Белмәсәгез, иретәбез. Ашсу ustaсы Резда Гысаинова киңәшләрен карамыйча калмагыз. Бу көннәрдә һава дип аталган беренче 3D анимацион фильм дөнья күрде. Безнең хәбәрчеләребез әлеге вакыйганың шаһиты булды. Лайш районына да сәяхәт итеп кайтырбыз, аның тарихы белән танышырбыз. Казанда урнашкан Җәүдәт Фәйзинең музеена да сәяхәт итәрбез. Кайчандыр дөрләп янган ушакта һәрбер утта сүнә, чөнки һәрбер нәрсә вакытлыча. Шуңа күрә авыр булса да һәр вакыт дөньяга сокланып, мәхәббәтле күзләр белән янып яшәгез. Якты хис йөрткән кешенең йөзе дә нурлы, эше дә уң, хәерле була. Якыннарыгызга, дусларыгызга гел матур, күркәм хисләр генә бүләк итегез. Кадерле тамашачыларыбыз, бүгенгә без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз, хөрмәтләребез.